Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген шәршәмбе, эфирдә сез яраткан һәм көтеп алган уйнагыз гармуннар тапшыруы. Соңгы тапшыруларыбызда без Сабан туйларына барып, халкыбызның милли бәйрәмендә гармун тавышы яңгырыймы, халык гармунга кушылып җырлыймы дигән сорауларга җавап эзләдек. Барыр юлыбыз безне Пермь крае Барда районы Удик авылына алып чыкты. Aziz milletdaşlar. Халкым яшәгән барлык төбәкләрдә дә гармун моңы, тальян шыңнары яңгырый. Biz bugün Perm төбәге Барда районының Удик авылында. Әйе, әлеге авыл элек-электән үзенең зурлыгы белән дан тоткан Пермь өлкәсенең үзәге булып торган. Хәзерге вакытта да алар рәхәтләнеп Сабан туйын уздырып җибәрәләр. Безне дә кунакка чакырдылар. Удик җирлеге гомер-гомергә тырыш, хезмәт сөючән халкы белән дан тоткан. Халкыбызның мәдәни мирасын, гореф-гадәтләребезне саклап, ел саен биредә зур күләмдә Сабан туе уза. Менә инде берничә ел рәттән биредә авыл җанлы егетләр, туган җирләре, аның киләчәге өчен янып яшәүче бер туган Ильяс һәм Исаф Гыймадетдиновлар халкының күңелен күреп, татар эстрадасының иң якты йолдызларын бер мәйданга җыеп, авылдашлар өчен генә түгел, хәтта бөтен район, төбәк өчен зур бәйрәм оештырып, бүләк ясый. Кунакка йөришегез, Сабан туйларга кайтыгыз, кайтыгыз күрешегез, хәл-әхвәлләр белешегез, кунакка йөришегез. Иртәдән үк шаулап тора, халык мәйдан тулы. Бәйрәм бүген, улы бәйрәм, Удикта Сабан туе. Кемнәр генә кызыкмасын, күңелле дә, ямле дә. Була ала бу тантана безнең Удиктә генә. Кемнәр генә килсәләр дә рәхим итсен диябез. Рәхәтләнеп бөтен өчен кунак итә беләбез. Һәммәбезгә дә җитәрлек тәмле сыйлар, бүләкләр, катнаша идә, бәйгеләрдә янсын әле йөрәкләр. Мактап кына сөйлиләр шул безнең Удик турында. Хезмәттә дә бирешми ул, бәйрәмен дә булдыра. Әйе, нигә булдырмасын, дәрәҗәсе югары. Бар бит аның Исаф кебек, Ильяс кебек уллары. Нинди генә булсак та без, нәкъ бер туганнар кебек, татулыкта, бердәмлектә яшибез, яши белеп.
Әнә шулай яшәүләргә ни җитә шул, ни җитә. Һаман шулай бердәм булыйк. Көч бит ул бердәмлектә. Бар дөньяга ишетелсен, безне бар да белсеннәр. Вәт ичмаса нинди авыл, удик бит ул дисеннәр. Тоела туган ягыбыз җәннәт шикелле булып, удиктә туып үсүләр, үзе нинди горурлык. Сабан туе, ә йөрәктә ярсулар, гармоннар уйный өздереп, бил алыша батырлар. Сабан туенда күренә халкыбызның шын йөзе, уңганлыгы, булганлыгы, сабырлык җитезлеге. Сабан туе, их күңелле шул бүген. Бәйрәм белән газиз халкым, бәйрәм белән үдигем. Qadrli tomoshabinlar, aytdim men sizga qo'yag'ina barsak da garmonchilarimizni topamiz deb. Mana Aqbayev Nazil abi ul g'umri bo'yi garmonchi. 15 yil g'umrin xalq teatrida ishlashga bag'ishlangan. Nazil abi, Saban to'ylari bilan sizni. Saban to'ylari menga 83 yosh qoldi. Men 80 yillar Saban to'ylarida gul toqatlarsimda. Garmon bilan chiqish yasim yosh chog'imda. Hamma 83 yosh. Butun Rossiya Saban to'yi bardada bo'ldi. Bu udikning Saban to'yi. Bir narsasi bilan kim tugul bardada bo'lgan Rossiya Saban to'yi. Римаздинов familiyalari u. Ey shunday mattur, shunday battir, shunday ishchan yigitlar, shunday avul xalqini uvojaytdilar. Bu Saban to'ylarini ular uyushtirdilar. Ularga uzun hurmat tilayman. Вообще, udik xalqi молодцы. Нинди матур Saban to'yi. Bardaning bitni Rossiya Saban to'yini bir narsasi bilan qolishmaydi. Suyunishli. Rəhmətlə deb yollayırdınız indi bu yarayma. Sizga da rahmat. Bizga salom berganingiz uchun. Qo'rq babay bilan abiga. Tuğanlar bilan ko'rishish o'rni bit indi bu Saban to'yi. Aynan bor ko'rishlar bilan, barisi bilan da uchrashasiz. Ko'pisi tanishlar. Bundan ali kirgan yetanda yig'lashib garmonla o'tar. Menga salom beradi. Oh, Naziya bekiladi. Narsaga garmon olib kelmading, olmadim olasi. Garmonaga foyda deb so'ramayarmisan? Ida, olmadim. 17 bir benim garmonlarim var. Talyanka ati 41-yilmi 22-iyunda so'shga ketgan, o'ynab ketgan Talyan garmondan. Ko'rsha avulga apasına berib qo'ygan. Uni qaytmasam bermang deb. Menga 40 yosh bo'lg'achqina shu garmonni beringlar, shuni remontlattirib olib, shuni o'ynayman. Bu garmonga 100 yil hozir. Atini so'shga o'ynab kelgan garmon, Talyan garmon. İstelikli garmon. Nasıl garmonlarda oynag'izda to'xtatmag'iz Nazil abi, yaraymi? Rahmat sizga Bekzor, bayram bilan. Ömür boyu şunda yaşap, şunda hizmet etkenler. Onlar 5 balaga ömür bile gitken muhterem kişiler. Balalarının da kişilikli, hizmet suyuşanlıkı göstergenler. Şu 5 bala öz jilinin şan patriotları. Himaduddinovlar jeteklegen Tatranskon kampanyasında 300 birimlik texnika var. Hem 500'den artık kişini iş bilen temin eder. En ulu buğun vekili buğun günde Feyrapa Himaduddinova 76 yaş. En kişisine emirge 1 yaş. Oğul yaşasın için, nindidir yağalık buldur için, yanıp yürüşüler Himaduddinovlar. Zor medeni ham sportçalarının ilgileşesi bulup duralar. Bayram bilen sizni. Hürmetli tomoshabinlar, mening yanashimda Tataristonning ot qozongan artisti Rayaz Fasihov. Rayaz, xayrli kun, nechuk kunlaringiz? Xayrli kun, bayram bilan, bayramlar gurli, Saban to'ylari gurli. Shunga ko'ra kayflar bek yaxshi, ko'tarinki. Rahmat, Bekzor. Qarag'izlar, Rayaz. Men bilan bit endi, mana sizning aytingizda o'ynagan bit endi, inkajda o'ynagan garmonda. Mana sizning garmon bilan do'stlig'i nechuk boshlandi? Men atining men kichkina vaqtda ati meni o'zi bilan shurmaga olib menganda, o'zi narsadir kanap aytganda, men narsadir yurib yig'ilib tushganman qotig'ina shunda endi mening uyning burasının üstünden nega veranda bir yarım metr terasi yig'ilib tushganman. Ati men narsa bilan seni qiziqsindirgan ekan deb pishmoqda bir eskigina Talyan garmon yotgan bo'lgan. Shol eski Talyan garmonni menga tuttirganda, ul mena bulay kiyishiga deb o'ynatib ko'rsatganda, men endi qiziqsinib qishqirtib o'tirganda, ul shunda kanapalka bilan ishli, o'zi endi tranzistordan deb aytaylik, endi radiopриемниктан
татарча концерт тыңлый. Шул вакыт эшлим дә үземне колак белән ишетәм дә, син ди шундагы җырлаган җырны ди уйнап чыгармакчы буласың ди. 3 яшь ярым вакыт бит бу. Шуннан ди канапалкаларны куеп ди, сине утыртып ди, бармакларны куеп ди уйнарга өйрәттем. Син шуннан соң кызыксынып киттең инде ди. Менә шул яшьтән бирле аннары әби сөйли торган уйнап урамнан уйнап йөгереп кайтаың да ди Талиян гармонны синән яшерәйек, ватырсың дип куркып ди. Беләйин кая яшәгәнде ди. Шкафны булай гына әйттереп ачып, гармонны тартып алайың ди. Башың җитми, булай дип кырыйдан ди. Менә бер көйгә искә төште әле әби дип ди. Шул көйне уйнап карый да, "Эй, булмады" дип тагын кире куеп, тагын йөгереп чыга. Менә шуннан башланды Талиян гармон. Аннары инде мин баянга өйрәндем. Арча педагогик көллиятенә укырга кергәндә, баянда 3 әсәр уйнарга кирәк диделәр дә, безнең иске мунчада бер әтинең иске гармон баяны тора иде. Шунда малларга инде ризык пешергәндә, бәрәге пешерәк инде арпа белән шуларны пешереп түйгәндә, шул баянны алып безнең өйдә баянда уйнарга ярый иде, уйный белгән кешегә генә. Менә шул иске мунчада өйрәндем. Башта уң ягын өйрәндем, сул ягы белән авырагы, сырый минем олы абыйда уйный бит инде. Абыйдан сырый Нияз абыйм әйтәм, ничек соң аны сул ягы? Эй, үзе бармак үзе эзләп таба. Аннары инде минем гармонический слух менә килеп чыгып, аннары инде мин Арча педагогик көллиятендә инде баян классында укыдым 5 ел буе. Аннары инде менә ул бүгенге көндә дә мин аны кулланам. Талиянда уйнавында, баянда уйнауда, әти белән әти клуб директоры булгач, мөдире булгач, авылда әрәпә теге сабан туйга әйберләр чыганда, ат арбасында утырып, мин гармон уйнап йөрим әти белән бергә. Һәм өйгә авылда җыелгач, Нияз абый, мин, Рәсим, энем һәм әти 4 гармонга шундый уйнап, шулай матур итеп утыра торган иде. Рәхәт вакытлары иде инде. Бик рәхәт вакытлары, искә чырып сөйләргә генә кала, ләкин минем өйдә Талиян да бар, баяннар да хайран. Мин 2 рәтле гармонда гына уйнарга өйрәнә алмадым, кызганыч. Әле вакыт бар. Ну бик каты кызып китсәм, анда да бер-ике уйнарга. Әйе. Райс менә шундый сорау. Ничек дип уйлыйсыз? Менә соңгы вакытта гармончыларны Сабан тойда бик сирәк күрәбез без. Нигә микән? Мин сирәк күрәбез дип менә ул инде гармон инде ул Сабан тойның яме. Бер гармон булмаса, Сабан тойның бер менә көрәш белән гармон менә атлар җиккән ул Сабан тойның ничектер бер йөзек кашлары алар. Бүген көндә мин сирәк күрәбез дип белмим, бәлки сез күреп бетермәясездер. Мин булган Сабан туйларда шул хәтле гармончылар, абзыйлар, бабайлар, алар килеп исәнәшеп, "Энем, без син әтиеңне беләйек. Без бергә шыгыш ясыйк" дип әйтәләр. Мин аларның Талияннарын уйнап карыйм, баяннарын уйнап карыйм. Бүген көндә Аллаһка шөкер мастерлар да бар, Талиянны ясый торган. Шунысы сөендер әле. Һәм яшьләр тартыла. Менә үзегез дә беләсез инде, шул өлкәдә эшләгәч, бүген гармончылар бар, мактанып әйтә торган. Мен яратам Талиян, менә иске гармоннар тавышын, аларның яңгырашы башка төрле. Баяннар инде алар хәзерге теге современный баяннар бар. Алар да үзенчә матур. Әмма дә ләкин менә бу элекке гармоннарның тавышын мин яратам. Һәм инде менә мин күптән түгел генә туган көнгә Талиян бүләк иттеләр. Һәм инде мин гомердә дә кулыма алган юк иде. Шулай да әз генә уйнарга өйрәндем аңа. Шулай да менә беренче дуслыгыз гармон белән ничек башланып китте? Менә шул хатирәләргә бирелеп алыйк әле. Минем әнинең абыйлары, минем 2 туган абыйларым инде, алар яшьтән үк гармонда, баянда уйнап үскәннәр инде. Элек бит инде ул һәрбер урамның үзенең гармончысы булган. Һәм инде мин шәйкен әбигә кунакка кайткач инде минем 2 туган абыйларым уйнап утырганда, мин беренче тапкыр үзенең кулыма бер ялгышмасам 7-8 яшында кулыма алганмындыр баянны. Һәм инде шунда авылга кирегә каникуллар беткәч авылга кайткач, әнидән инде, әтидән баян таптырдым. Әнием инде клубта эшләгәч, миңа бер баяны алып кайтып бирделәр. Абыем тизрәк өйрәнде, но ул ташлады, мин ташламадым. Һәр вакытта да гел гармонда, баянда уйнап тордым. Замана шаукымына ияреп, чынлап та әз генә теге эстрададан да баян
китеп алганы сизелде бер мәлдә. Ләкин ул канны бер нәрсәдә эшләтеп булмый. Хәзер хәтта яшьләр бик заманча трек ясаган вакытта да барыбер теге тәдәдәм дип әкрен генә булса да кыстырып куялар. Чөнки менә нәкъ шул подкупает халыкны. Шуның өчен кыстырып куялар. Без алардан бер кая китә алмаячакбыз. Әле без, Алла биргән булса, безнең балалар, безнең оныклар һәм башка тагын булсын дистәләгән гасырлар буенча барсын. Әле баян яшәячәк, яши күрсен. Алла берсе. Яши күрсен. Гармунда уйнаганыңызны беләбез, әйме? Менә бу дуслык, ничек, ни рәвештә башланып китте? Безгә бик кызык, шуның турында сөйләп китегез әле безгә дә. Мин үзем өчен генә уйныйм. Сәхнәгә чыгып уйнаганым юк минем, шуңа күрә мине гармунда уйный беләдер дип әйтүчеләр бик сирәктер. Минем гармунга мәхәббәтне бабай уятты. 5 яшьтә миңа бабай гармун сатып алып бирде. Мин шунда үзлегемнән уйнарга өйрәндем. Һәм дә теге сәхнәгә чыгып уйнамасам да, үземә кайчан рәхәт менә, кайчан уйныйсым килә. Күңел төшкәндә дә, күңел булганда да дип әйтәм, шуны алып уйнарга тырышам, теге вакыт булганда. Чынлап та менә гармун бит ул безнең сагышыбызны да, шатлыгыбызны да шулкадәр матур итеп җиткерә белүче уен коралы, әйме? Әлбәттә, җырлауны теге ниндидер бер инструментсыз мин күз алдына китерә алмыйм, шуңа күрә мин яратам гармунга кушылып җырларга да, баянга кушылып җырларга да. Мин иң яраткан инструментлар җырлар өчен. Һәм шуңа күрә сезнең концертларыгызда һәрвакыт инде баянчыны күрергә була, әйме? Ул минем белән ул мәҗлес булсынмы, концерт булсынмы, нинди төрле мероприятие булса да, минем янда һәрвакыт баянчы бар, шуңа күрә ситуациядән төрле вакытларда теге ситуациягә чыгарга була дип әйтәм инде. Вадим, менә бүген безнең матур Сабан туе бәйрәме, әйме? Элек-электән бит инде Сабан туеның күрке, бизәге ул гармун булган, әйме? Менә чынлап та үзегезнең бала чагыгызны искә төшерик әле. Менә Сабан туе сезнең күңелегездә нинди хисләр уята ул бала чактан? Ну, элек без кичкенә вакытта, әлбәттә, теге урамда гармун уйнап, менә теге бүләкләр чыганда да гармун тавышы белән җыялар бит инде. Мин хәтерлим үземдәген үзебезнең авылда Сабан туйга әзерләнгәндә теге бүләк чыганда үзем гармун уйнап ничә ел рәттән гармун белән мин уйнаганны хәтерлим. Менә бит, нинди кызыклы истәлекләр килеп чыга, әйме? Сестрага искә төште ул теге. Менә җитмидер дип уйлыйм мин хәзерге вакытта ничектер кеше кыргый караган шикелле теге гармун белән чыккан менә өлкәнрәк абзыйлар чыгалар, Сабан туйларда да үзлегеннән уйнап йөриләр теге кеше ничектер кырына караган шикелле. Шулай барсын ул дәвам итсен, яшьләрдә ничектер бер оялу бар шикелле, яшьләрдә дә шулай гармунда уйнап матур бит ул бер бизәге. Әлбәттә, Сабан туйның булсын. Кире кайтарырга дип бит. Әлбәттә, Сабан туйның булсынмы, бәйрәм, төрле бәйрәмнең булсынмы, капка төбендә менә мин хәтерлим бабайлар гармун уйнап утыра торганнары, бер кем уялмыйдыр, бер кем бер сүз әйтмидер иде. Хәзер дә андый күренеш булса, мин үземчә менә үзем менә шат кына булыр идем. Мин дә шат булыр идем. Безнең бүтән тамашачылар да шат булырлар иде. Шуңа күрә менә кадерле тамашачылар, Вадим Захаров үзе әйтә, алыгыз кулларыгызга гармуннарны һәм инде рәхәтләнеп, күңел булганда, күңел тулганда рәхәтләнеп уйнагыз. Мин шуны әйтәс килә, мин гел яратып әйтәм инде, мин әйтәм балаларны сәнгать юлына тартырга кирәк. Балалар сәнгатьне, мәдәниятне, сәнгатьне яратып, шу музыканы яратып үссәләр, нашар юлга басмаслар дип уйлыйм. Сабан туйларга кайтыгыз күрешегез, хәл-әхвәлләр белешегез, кунакка йөрешегез. Уйдик авылы Сабан туйын оештырган бер туганнар Ильяс һәм Илсаф Гыймадетдиновлар белән әңгәмәне сез киләсе атнада карый аласыз. Бүгенгә шулар иде. Исән-имин булыгыз.